Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Җәйнең чираттагы җомгасы барчабыз өчен дә мөбарәк булып, көнебез игелекле гамәлләр һәм күңелле вакыйгалар белән генә истә калсын иде. Бүгенге кунагыбызны редакциягә Ирина ханым алып килде. Мин аның курчакларына бекибән, диде ул ишектән килеп керешкә. Яныннан үткән саен яңа эшләрен тотып карыйм, рәхәтлек алам. Сезгә дә, сезнең тамашачыларга да аның кызыклы булырын курчаклары дип, кулыннан тотып диярлек алып килдем, диде. Татарга хас тыйнаклыгы йөзенә чыккан Фәнүзә ханым Сафиуллинаның кул эшләре безне дә елмаерга, сыкланырга мәҗбүр итте. Әйдәгез, кунакның үзе һәм ул бәйләгән курчаклар белән танышыйк. Хәерле көн, Фәнүзә ханым. Хәерле көн. Безнең студия бүген курчак туе. Курчаклар. Моның кадәр курчакларны әле безнең студиябыз күргәне булмагандыр. Бирәк тә үзенчәлекле курчаклар булар. Булар бит курчаклар төрле була инде. Тамашачылар да белә торганнардыр аны, теккән курчаклар булалар, ясаган курчаклар булар. Булар безнең бәйләгән курчаклар, бәйләнгән курчаклар, Менә шундый сирәк һөнәр дип әйтәбез инде біз аны. Кайдан башланды, ничек башланды, Фәнүзә ханым? Менә бу сезнең мавыгыз дип әйтимме, эшегез дип әйтимме? Башланды 10 яш, 12-13 яшьләремдә рәсем ясыйдым. Яратайдым рәсем ясарга. И шунда Дүшәмбедә тора идек. Таҗикстанда 60-нчы еллар, 64-нче еллар инде. Вот. Шунда телевизорда карасам, балалар рәсемләрен ебәрәләр. Үзләр рәсем ясыйлар да ебәрәләр телевизорга. И мин дә әйтәм, ой, мин бит тоже рәсем яза беләм. Җибәреп карыйм әле дибеме? Шулай итеп, үзем конверт барып алдым да, 12 яшьме, 13 яшьме иде. Адрес прям телевидениегә дип ебәрә идем да, и потом телевизорда үземнең рәсемнәрне карап утыра идем. Күрсәтәләр идеме? Обязательно күрсәтәләр. Анда Моресев, Чкалов, Пушкиннарны, бөтен ул вакыттагы бик кешеләрнең рәсемнәре инде булар, әйе, шуларны бәйләдем, То есть рәсемгә төшердек. Рәсемгә төшердем. Потом инде соннан уже где-то 15 ел, 16 еллардан алдан курчаклар бәйле башладым. Вот. И анда Ташкентта тора идем мин. Вот. Бер урыс хатын, смотрю, ул не бәйле. Шьет. Курчаклар тегә торган курчаклар. Тегә торган курчаклар. Мин карыйм да, ой, как бик матур бит әле, мин бит курчак сама могу аны бәйләргә бит могу дип шуннан соң мин кызыгып куйдыгыз. Шуннан соң мин бәйле башладым курчаклар. Именно нинди курчаклар рәсемгә төшерәм дә, то есть эскизын ясыйсыз инде башта, эскизлы, кагазда, бумагада язам, рисовать итәм да, потом уже курчаклар бәйлим инде. Вот. И шуннан соң менә Ташкентка килдем инде тоже. То есть Россиягә монда күчеп килдек, Казанга күчеп килдек. Вот. Бәйли башладым курчаклар. Звездаларны бәйли башладым, Элвин Грейны бәйләдем, Пугачёвны. Танылган кешеләр инде шулай уймы? Шул звездаларны инде яратканымнарны йолдызларны бәйләдем инде. Вот. И теге Джек Поттер мультфильмларны бәйле башладым инде бөтенесен. И соңнан менә уже звезда вот Рифат Зариповны бәйләдем, концертын алып барып подарить. Үзенә бүләк иттегез. Үзенең. Шаттымы соң? Ой, он вообще сүз ой, он очень в восторге был. Восторге. Бик сөендеме? Бик сөенде. Кайберләр бит үзен теге шатмаскан, миңа шамаган, мине мыскыл иткән дигән шикелле. Пока мин сценадан пока утырганчы урыныма барга утырдым, ул постоянно мактады. Менә бит мине рәсем чыгсын, карагыз әле, мине ясаган бит, курчак ясаган бит дип шул хәтле куанды. Сөенде. И шуннан соң теге Шарапҗан килде анда. Шул концертта. Концертка теге Шарапов Рамилинде. Ой, менә сиңа курчаклар бирәләр ди. Миңа бритва подарить итәләр, чтоб мин кашымны алып ташларга ди. Мин уже залда утырам да, мин әйтәм, ой, не переживай. Не волновайся, сине дә мин курчак иттереп бәйлеп китерәм дип әйттем дә шулай. Вот. Менә уже 18 апрельдә якында Шарапҗанның концерты булды. Анда алып бардым да, менә мин сезне бәйләдем, менә подарить иттем да. Он вообще доволен был. Мине үпте, кучаклаштык инде. Теге Рифат Зарипов тоже кучаклады. Әйдәгез әле кучаклашыйк әле дип. В общем, бөтенесе
Үзләренә һәйкәл куюны яраталар, йолдызлар име? Кечкенә генә һәйкәл бит инде ул, үзенчә. Нидән булса да, җептән булса да, барыбер кешенең образын тудыру дигән сүз. Менә Потом Фәнүзә ханым, менә образын тудыру өчен барыбер дә бит художник булырга кирәктер. Мин художник түгел, конечно. Рәссам түгел име? Юк. Белемегез буенча рәссам түгел. Я же совсем против эшләдем, железная дорогада эшләдем. Йолдызларны бәйләгәннән соң. Йолдызларны бәйләгәннән соң мин уйлыйм, нет, мне надо еще СВО, герой, какой-нибудь геройны бәйләргә, татарстанский геройны бәйләргә дип, интернетны ачтым да, карадым да, там увидела Дамир Исламов. Безнең батыр җегетебез име? Әйе, Дамир Исламов, ул как раз 22 елда, 7 мартта 5 танк вражеский аңа навстречу шли. Вот, дүртесен яндырып. Дүртесен булар яндырды да, 5-нче танк өлгермәделәр, 5-нче танк аны яндырды. Бөтен экипаж, бөтенесе һәлак булдылар. Һәлак булдылар. Потом мин әйтәм, юк, мин моны обязательно бәйләргә кирәк. Күңелгә тиде бу сезнең, име? И он, так как танкист, аны бәйләдем дә. Вот. Bildim, что аның әнисе үлгән икән 4 айдан кейін. Үзеннән соң, име? Хәсрәт кешелек алмыйсыдыр инде күрәсең, име? Вот, потом сестрасына звониттым, Казанда тора икән. Килде дә, мин аңа подарить иттем. Икән күңелләрем успокоиться иттем, потому что минең бәйләгән эшем танкист үзенең җаенда торды. Куйды прям угологына. Шул геройның угологына. Шаган дидеме соң? Да, анда портреты да бар. Портретының өзі прям. Портреты торганда. И бюст, даже бюст не столько похож, сколько вот этот портрет-то похож мой танкист Дамир Исламов, которого мин бәйләдем. Шулай да менә, әлбәттә, күңелгә тигәнме? Кешеләрне ясыйсыз булып чыга инде, име? Күңелегезгә тигән, илгә көнгә таныш булган кешеләрне бәйлисез инде, ясыйсыз түгел, бәйлисез булып чыга, име? Аңлашыла инде Россияның президентын ясауына, име? Менә бу Россияның президенты бәйләдем. Он как самый лучший президент мира. Менә бу инде аның лучший друг. Иң якын дусты. Иң якын дусты менә бу президент китайский, Синьцзяпин. Так как ол моның лучший друга. Авыр вакытта ташламаган кеше. Монысы? Менә бу Такер Карлсон, бу үзенең правительствосыннан куркмыйча Россияга килеп Путинга очрашты. Мин аны тоже бәйләдем. Ну, инде прям не могу, мин как-нибудь менә моны ебәргә кирәк, не знаю через кого. Тапшырасыгыз килә инде. Тапшырасым килә. Менә Путинны да через Минихановтан биреп. Әле безнең тагы Миниханов дигән, безнең соң мин уйладым. Значит, инде Минихановны да бәйләргә, так как он действительно Казанны не узнать. Раньше мин килә идем Казанга, хәзер вообще. Нык үзгәргән Казан, име? Үзгәргән, бик үзгәргән. Это, конечно, это наш Миниханов инде. Һәм аның янәшәсендә әлбәттә кем булырга тиеш инде? Инде менә бу аның иптәше да. Тормыш иптәше була инде, хатыны дип әйтәбез, татарча әйтсәк. Гөлсина исеме. Это аның хатыны. Минихановның хатыны менә. Бәйләдем. Үзенең алдында торсын дип. Потом шуннан, булар кемдер менә буларны да әйтегез, буларны танырлар микән менә, тамашачылар күрсәтик әле буларны. Якыннанрак. Ну, булар инде Шакиров Җавид белән Зөлфия. Шакирова, име? Шакирова Зөлфия белән Җавид. Концертларны Алла бирсә барсам, аларга подарить итәм. Үзләренә тапшырасыз инде, име? Тапшырам, подарить итәм. Бу сезнең һөнәрегез дип әйтик инде, мавыгуыгыз, акча китерәмәй сорарлар, моны караучылар. Бу сезнең өчен күңел өчен генә ясыйсызмы, әллә бу сезнең тамагыгызны туйдырырга да ярдәм итәме дип сораучылар булыр мөмкин? Инде әзрәк тамакка да кирәк, потому что инде рәхәтлек белән яшәп булмый, пенсионер, но очень половина почти менә дарить там йолдызларга. Йолдызларга канча кешегә подарить итсәм, миңа шунча Ходай тоже биреп тора. Жамасын чыгараймы? Әҗерен чыгараймы? Менә монысын да әйтеп китегез үзегезнең кем икәнлеген, име? Үземнең кызымны бәйләдем. Альбина исеме. Вот. Кызыгыз ошадымы? Әни мине мыскыл иткәнсең дигәнме? Копия булмаса китермәсем. Шулаймы? Альбина исеме. Шулай итеп бәйлим кешеләрне, шулай итеп. И вообще у меня, білесіңіз, менә тышта күрсәм, например, мотор прическа там
у кого-то там Берер матур волосы егет, фиолетовые, матур егет, матур девушка. Быстренько фотография итем да, килем да, аны да бәйлим, сатам иногда. Көңіліңізге хош келуге тиешін, дейме? Қайсы болса аяғы біле шарға тиеш кіші сізге, дейме? Да, да. Шағанны бәйлим инде да, меңе шағанларын, әгер шағанны бәйлемәсәм, меңе барып шықмайшақ, дейме? Көңілім орнына келмей. Тыныштана алмайсыз, дейме? Кечергез енді татарша бик әйбәт білмәсәм дә енді аңлыйм. Әлі сіз Қазанға келгеніңізге 5 жылды бейтесіз, дейме? 5 жыл ғана, поэтому Татарша нашаррақ білесіз, дейме? Әлі алда Алла берса. Алда үйренірсіз, қамиллештіресіз, дұрысырақ сіз татарша білесіз, қамиллештіресіз, әйе. Үйрендім әзірек енді әлі де. Міне курчаклар деп айттық, еме? Курчаклар, біздің татарда курчак ясау бейденді ислам дейінде кішілерде тыйылған деп айтмаймыз енді, еме? Бик хайыр қақлы түгіл андай нәрсеге, ханарға, еме? Сіз еш кішкене вақытта курчаклар білен өнедірегіз мүзігіз. Әнейлеріңіздің шеке үйтіп үстердесіз. Қоян келді ол мәлімді курчакқа табыны деп еміз, курчакны ярату, курчакны ішлеу. Курчакларны мен айтам, мен рәсім ясайдым в детстве, рисовать Балашақта істейдім. Курчакларны уже 15 жылдан алдын ғана башладым. Өзіңіз ойнағаныңыз бар емесің курчак білен? Да, конечно. Кішкене вақытта курчак білен ойнамаған кіші сиректер енді ол еме? Да, конечно. Ауыр вақытқа тұрып келсе де. Болған енді, да. Даже братишкам даже, давай куклаға операция ясайбыз деп родительдеріміз кетті базарға. Братишкам, давай куклаға операция ясайым деп раз шырпы білен бәй. Чуть пожарить. Операция ясады бар, жасамақшы болдыңыз еме? Шулар есте қалған. Братишкам шулай болды, шулай етті. Әміне курчакларға келсек яңадан. Нәрсе білен бейлені ол? Ненде каркасы болдырып аламана, мәселен? Обязательно. Ішінде каркасы бар. Құлларында да каркасы бар. Міне құлларын мылай тұрса бола, міне былай тұрса. Утырға можна аларны. Езлерінде? Езлерінде енді бүтін ішінде синтепон. Каркас и синтепон. Міне бүтін. Hem onların siz anlaşatıp hesap bitiresiniz değil mi? Yüzlerin. İyi. Sначала resim yazayım da bumagada. Kağızga çerezi başlayayım mı? Потом уже кукларны менә бәйлим менә. Галстуклары менә шулай иттереп. Такер Карлсон бик шады да шуңа. Я говорю, пусть американский будет, но мин аны бәйлим обязательно кейін кызыма. Яхшылыгына яхшылык белән җавап бирәсегез килгән. Кызыма звонить иттем ишне. Кызым димен, мин Такер Карлсонны бәйлим. Мама, я так и знала, что ты его будешь вязать. Бүгінгі телевизор караучылар арасында булыр дип уйлайм. Кызыксынучылар менә үзләрен ясатырга теләүчеләр бармы бу очракта? Менә кайбер кеше бит әле сез әйттегез, әнә Рамил әйткән, мине дә ясамассызмы икән дип. Менә берсеннән берсе күрә мине дә ясамассызмы дип әйтүчеләр бармы? Үзләрен ясатырга теләүчеләр. Менә бу Рамил Шарапов аңа кемдер позвонить итте. Вот сезне бәйләгән курчак хатын бар, который вас связала ди. Кейін миңа Шарапов телефонга звонить итте. Вот. Сез минем бәйләгәнсез икән дип. Сез, оказывается, Шарапҗанны сатасыгыз ди. Мин әйтәм, юк, мин аны сатмыйм димен. Мин аны бәйләдем. Вот концертна уже билет алдык димен. Вот, мин аңа подарю дип әйттем. И потом мин аңа әйттем. А что вы хотели Шарапҗанны заказать? Нет, я сам он и есть. Мин үзе ул Шарапҗан звонит. Ул минем телефонымны кайдандыр алган, потому что мин когда сатырган урынымда миңа фотографировать итәләр, телефонларымны алалар, поэтому сирәк күренеш бит инде, монда курчакларны бөтен җирдә күреп булмыймы? Аны сразу таныды да, бер хатын күрде дә. Мин бит рекламага алып бардым, анда сатырга, ну, не сатырга, а просто как реклама. И бер хатын анда телефонын алды да, аңа биргән. Сразу таныды, Вот. И потом меня Шарапҗан это меня Никулинны бәйләгез, пожалуйста, меня Чарли Чаплинны бәйләп бирегез, пожалуйста, дип сразу икесен дә бәйләдем, но он уже заказывать итте аларны. Үзен инде подарок иттем. И мин бик күп кешеләрне уже бәйләде. Миңа WhatsApp-ка присылать фотографиялар, рәсемнәрне присылает прямо на меня, чтоб смотрел. Мин аларны потом бәйлим. Да, заказ буенча индеме? Ой, бик София Тарларны. Ой, бик күп кешеләрне. Курчаклар эме. Бер курчакка күпме вакыт китә? Бу бит җиңел эш түгел инде. Аның бит бер курчакны 4 көн китә. 4 көн китә, әйме? 4 көн, әйе. Бер вакыт 5-6 көн киткән инде, ну, первый кукла инде.
Башлаганда инде, Әйе, башлаганымда 6 көн китте. Ну, хәзер инде Стардыгыз? 3 көн, 4 көн җитә миңа. Әйе. Потому что менә бу фотография башын гына, вот, например, вот только формалаштырыш гына, только битен генә бәйләргә шаштырга 1 көн кирәк. 1 көн, 2 көндә. А менә бу киемнәр уже миңа уже это как быстро. Ясы штамп буенча инде, ая бер кешедә бер төрле име? Йөзләре генә аерымы инде. Да. Менә кешеләр кызыгызны өйрәтәсезме бу бәйләүгә әллә башкаларны өйрәтү теләге юкмы? Чөнки үзегез белү бер нәрсә. Ләкин бу бит һөнәр. Курчакларны бәйләргә не могу да, не хочу да, но она умеет киемләр бәйле. Бик матур, она даже бик аккуратно бәйле, әйе, кызым бәйле. Мин яратам өйрәтергә тот теге кешене, который любит, который хочет, теле бәйләргә. Шуларга өйрәтәм. Үзегезнең башка төрле әйберләр бәйләү отышлырак, файдалырак дигәнгә килгәнгез юкмы? Чөнки бит курчак бөтен кешегә әле кирәкмәскә мөмкин бәйләнгән әйберләр. Курчак бик кирәк балаларга, бик кирәк. Очень много животныйларны бик күп бәйлим бит. Не только менә мультфильмларны карыйм да, потом меня даже внукам әйтә: "Абика, ты что, мультфильм смотришь?" Мин әйтәм: "Я должна..." Да, любимые детские мультфильмларны, геройларын рәсемгә фотографировать итәм да, потом мин аны кукла иттереп и бәйлим да, сатам. Балалар с удовольствием покупают, еще балалар миңа заказывают. Менә бик күп бәйлим дисез, бер образлар аерылалармы? Менә үзегез өчен дип әйтәм мин. Сез әлбәттә теге сокыр тавыкка бар да будай ди, безнең кешем мәсәлән аерылмаска мөмкин. Менә үзегез беләсең, бусы уңышлырак чыкты, бусы уңышсызрак чыкты дигән шыраклар бармы? Менә бер нине курчакны бәйләгәндә. Мин вот курчакны бәйлим да и подружкаларыма отправляю в WhatsApp-ка раз фотографии, да. Посмотри, на кого похож. Очень похож на такого-то там, на Путина или там Винцентин, очень похож на эти, и потом уже все, я уже спокойно. Если это нет, не похож, она уже переделывать там по-другому. По-другому исправлять там, где неполадки, где там что-то довязать, что-то там убрать, что-то, в общем, шлай. Пока копиясын ясамаганча, пока, чтобы люди могли узнать. Үзләрен таныган шейме? Әйе. Шулай әйе. Нәрсә дибез инде мондай очракта? Безнең татарларда әйтәләр бит, кулыңнан куан дип. Кулыгыздан куаныгыз. Менә мондай образлар, якты йолдызлар дип әйтәбез индеме? Яхшы кешеләр юлыгызда күбрәк очрасын, чөнки уңышлар булсын алга таба. Уңышлар булсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә дә бик зур рәхмәт. Кулыгыздан куаныгыз. Әйе, рәхмәт. Бәхет кемнәрдер өчен бүген зур акча, биек йорт яки кәттә машина белән үлчәнсә, бүгенге кунагыбыз ыргак һәм инәләр белән сәнгать әсәрләре тудыручы Фәнүзә Сафиуллина өчен бәхет ул әби-бабасы туган җирдә күңеленә хуш килгән эш белән мавыгып яшәү, үз тирәдәгеләрен куандыру. Куанып һәм куандырып яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.